Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Барча әләмнәрне юктан бар кылып, безләргә көн саен үзенең ни'мәтләрен биреп торучы Раббыбыз Аллаһка безнең күңелләребездән чыккан хәмд сәдәләребез ирешсә иде. Вә һәм дә безгә бу динебезне җиткезгән, аңлаткан һәм ахирәттә дә өммәтем, өммәтем дип борчылучы сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә безнең күңелләребездән чыккан саватларыбыз ирешсә иде. Раббыбыз Аллаһ әйтә: Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһа хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Аллаһ Тәгалә безләргә, мусульманнарга, мөминнәргә мөрәҗәгать итеп әйтә: Я мөминнәр, бу дөньяда яшәгәндә Аллаһның әмерләренә буйсынып, аның тыйганнарыннан тыелып яшәгез, вә һәм дә менә бу дөньядан киткәндә бары тик мусульман халәтендә генә китә күрегез, ди. Чынлап та Аллаһ Тәгалә безгә иң зур ни'мәт, иң зур байлык, ул да булса иман байлыгын бирде. Һәм әлбәттә без аны саклап, кадерен белеп яшәргә тиешбез. Һәм бүген сезнең белән пәйгамбәребезнең ике хәдисен карап китәсем килә. Беренчесе Бухари җыентыгында китерелә, Абдулла ибн Аббас радияллаһу анһума китерә, аннаху кал, кал Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям: Инна ас-сиххата вал фарага ни'матани мин ни'амиллаһ, мәгъбунун фиһима кәсирун минән нас. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, чынлыкта исәнлек һәм буш вакыт Аллаһтан бирелгән ике ни'мәтнең кадерен күп кеше белми, ди. Күп кеше. Карагыз әле. Беренчесе исәнлек, икенчесе буш вакыт. Нәрсә ул исәнлек? Исәнлек ул Аллаһ Тәгаләдән бирелгән бик зур ни'мәт. Кешенең исәнлеге булмаса, ул бер нәрсә эшли алмый. Күп әйберләрдән ул мәхрүм була. Пророк Мухаммад сказал: две вещи люди недооценивают. Две вещи. Первое — это здоровье. Человек без здоровья, он много чего сделать не может. Работа, поклонение, даже отдохнуть он не может. Күп кеше булдыра алмый шулай. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безгә менә шул исәнлекне биргәндә без аның кадерен белергә тиеш. Әмма ләкин кызганычка каршы без менә шул ни'мәтнең кадерен кайчан белә башлыйбыз? Дөрес. Аллаһ Тәгалә безгә чир биргәч, шул вакытта без, әйе, Аллаһ Тәгаләгә чын күңелдән мөрәҗәгать итәбез, сорыйбыз: Я Раббым Аллаһ, бир әле миңа исәнлек, бир әле миңа шифа, дибез. Мәчеткә йөрермен, Коръән укырмын, дәресләр өйрәнербез, дибез. Аннары Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә. Инна мә'ал усри юсра ва инна мә'ал усри юсра диде Аллаһ Тәгалә. Чынлыкта авырлыктан соң җиңеллек килә диде. Дөрес. Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә, шифасын бирә. Әмма ләкин без әйткән вәгъдәләребезне үтәмибез. Онытабыз. Менә бу дөньяга батабыз. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безгә үзебездә яки якын тирәбездәге кешеләрне күрсәтеп тора. Күпме кеше тели мәчеткә килеп сәҗдә кылырга. Үзенең маңгаен менә шул идәнгә куярга. Әмма ләкин булдыра алмый. Мөмкинчелеге юк. Ә без вакыт-вакыт менә шул нигъмәт белән дөрес файдаланмыйбыз. Күпме кеше тели Аллаһның сүзләрен укырга, Коръән алып, әмма ләкин күрми. Күрми. Ә күпме кеше менә шул күзләрне, нигъмәтне куллана әллә нәрсәгә. Шуның өчен уйланырга кирәк. Дөрес кулланырга, кадерен белергә. Һәм икенчесе Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, буш вакыт. Буш вакыт. Многие говорят, нет у меня времени. Подожди-ка, постой. Возьми свой телефон, зайди в настройки и посмотри, сколько ты просидел на нем. Да, есть люди, которые на телефоне работают, ярар. А многие из нас на что тратят? YouTube, WhatsApp. И говорим то, что времени нет. Не надо. Не надо так. Пересмотри свои жизненные ценности. На что ты тратишь? Иногда бывает такое, то, что да, ты тратишь свое время, но то, что более важнее, ты оставляешь. Вот в чем суть. И если мы будем говорить то, что у меня дела, Аллах субханаху ва тааля вот эти проблемы, которыми ты занят, Он просто будет добавлять. Но если же ты ради Аллаха оставишь что-то, или придешь учиться, например, вот тогда твои дела, которыми ты был занят, Аллах решит. Һәм менә бу мисал кешенең һәрберсендә бардыр. Һәрберебездә. Вакыт-вакыт без Аллаһ ризалыгы өчен кемгәдер булышабыз да, көтмәгән җирдә Аллаһ Тәгалә кайтара. Вакыт-вакыт менә шул бер көнлек эшеңне 2 сәгатьтә эшләп атасың. Чөнки менә бу эшләр дә буйсына кемгә? Аллаһ Тәгаләгә. Шуның өчен без үзебезнең вакытыбызны ничек сарыф итәбез соң? Намаздан соң Аллаһның рәхмәте белән дәресләребез бара. Күп түгел. 1 сәгать, 2 сәгать түгел, 10 минут, 7 минут. Юк инде, вакытыбыз юк, ашыгабыз. Яки кар ява. Әйе, әлхәмдүлилләһ, Аллаһның ни'мәте. Кар яуганда дога кылырга кирәк. Әмма ләкин без Аллаһ йортына килеп барганда, әйе, яшьләр керә ала, проблем юк. Молодые люди могут пройти этот снег легко. Но среди нас же есть и люди, которые в возрасте, или кто-то болеет, а им как? Вот эта милость Аллаха, которую Он нам отправил, тоже ее надо использовать правильно. Да, много не просишь. Есть лопата. Взял просто дорожку, где может проходить один человек, а ты чуть-чуть расшири ее, чтобы могли проходить два. И все. И сколько награды ты можешь получить. Но мы что делаем? Ну, награду в карман не положишь, на счету себя не увидишь, так ведь? Недооцениваем. Менә шул исәнлек һәм буш вакытның кадерен белмибез. Аннары гына вакыты җиткәч, чире килгәч, ятасың да уйлыйсың, эх, барыр идем әле, чистартыр идем әле. Әмма ләкин юк, булдыра алмыйм. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям икенче хәдисендә әйтә, бу да Бухари җыентыгында килә, Айша анабыздан: Суилән нәбийю саллаллаһу алейхи ва саллям, әйю а'мали ахаббу илаллаһ? Кал, әдвамуха ва ин кал. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямнан сорадылар: Кайсы гамәлне Аллаһ күбрәк ярата? Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: дәвамлысын, кечкенә генә булса да. Какое дело Аллах любит больше всего? Какое? Продолжительное. Даже если это маленькое. Вот на сегодняшний день мы говорим, надо воспитывать детей. Туда водим, сюда водим, там заплатим. Хорошо. А ты, как родитель, папа, мама, бабушка, дедушка, сколько сидишь со своим ребенком? Сколько? Каждый день. И знаете что? А много же, оказывается, не надо. 10-15 минут всего лишь. Да, ты пришел с работы уставший. Понятно? 10 минут. Потерпи. Сабыр ит. Ал бер китап. Укы. Малаең белән, кызың белән, оныгың белән. Барыбер аның колагына кереп кала. Һәм көн саен 10-15 минут китап укыйсыңмы, Коръән укыйсыңмы, аны тыңлап кына утырасыңмы? Беләсезме? 10 елдан соң күпме файда алачак ул бала? Менә шул җеп, туганлык җебе, әти белән бала җебе, бабай, әби белән онык җебе өзелмәячәк. Күп кирәкми, 10-15 минут. Әмма ләкин көн саен. Һәм Аллаһ Тәгалә менә шул эшеңне яратыр һәм сиңа күпме нигъмәтен биреп торачак. Яки кулыннан аласың да мәчеткә алып киләсең. Бер намазга, бер генә. Аннары намаз укыдың да, әйдә әле улым, әйдә әле кызым. Көрәк алып, чистартып алыйк әле. Аллаһның йортын. Менә бит нәрсәдә хикмәт. Элек-электән безнең әбиләребез, бабайларыбыз балаларны ничек тәрбияләгәннәр? Ничек? Әйе, эш аша. Эш аша. Эшләгәндә догасын өйрәткәннәр. Менә шул тормышның нигъмәтләрен күрсәткәннәр. Шуның өчен, әйе, бүген без тырышабыз балаларыбызны тәрбияләргә, тегесен алабыз, монысын алабыз, тегендә укытабыз. Әмма ләкин бергәләшеп эш аша үзең мисал булып тәрбияләсәк, күпкә файдалырак була. Әйе, Ул орлыкны утыртасың да, көн саен әз-әз генә суын сибеп үстерәсең. Һәм иншалла син бу дөньядан киткәннән соң да менә шул синең эшең дәвам итәчәк. Синең газиз балаң, оныгың үзенең балаларын, үзенең оныкларын шулай ук тәрбияләячәк. Менә бит нәрсәдә хикмәт. Шуның өчен күп кирәкми. Әз генә. Много не надо, давайте 10-15 минут всего лишь, но каждый день. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә безгә бу дөнья нигъмәтләрен дә бирәчәк. Һәм Раббыбыз насыйп итсен, үзе вәгъдә иткән җәннәтләргә керергә. Субханаллаһ бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله.